Сәлем, эфирда музыкаль койма хит парады һәм мин Айрат Ильясов. Узган бер атна эчендә безнең 15-лектә байтак кына үзгәрешләр булды. Нәкъ менә хәзер бу мәсьәләгә ачыклык кертәбез дә. Бүгенге чыгарылышның темасына килгәндә ул бик тә гади, ләкин шул ук вакытта бик тәмле. Җырчылар нәрсә ашарга ярата? Бу сорауга җавап алдагы минутларда. Бу атнада хит-парадка сөенеп туймадым җыры белән Руслан Кирмединов килеп керә. Руслан тормыш иптәше Илмира Нагыймова пешергән ризыкларга битараф түгел, аеруча манты, бәлешкә исе китә. Әнә шундый авыр ризыкларны яратып ашаганга мин үзем дә бәлеш сыман дип шаярды Руслан. Бүген ул 15-нче урында. Мәхәббәткә сусап йөргән яшьлек тагында, көтмәгәндә син очрадың урам чатында. Үземдә сизмәстән кинәт сиңа тартылдым, йөрәгем чыгардай булып ярсып атылды. Күзләремнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Гомер узды бер көн кебек сизелмәде дә, мәңге гашык сиңа һаман шул көндәгедәй. Әйтерсең лә бүген генә күреп танышкан, әйтерсең лә бүген генә җаннар кавышкан. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Бик аянышы булар иде шул узган чакта, очрамасаң, күз салмасаң син минем якка. Мәхәббәттә янып көеп күп еллар үтте, рәхмәтем зур шул мизгелгә бәхетле итте. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Сине генә сөйеп туймадым. Күзләреңнән алып албадым, сүзләреңне йотып тыңладым. Сине генә һәр чак уйладым, сине генә сөйеп туймадым. Чираттагы дебютантыбыз Алина Әхмәтшина тәмле тамак булса да үзен тыярга тырыша. Гади көннәрдә дөрес туклануга өстенлек бирә. Ә менә кунаклар киләсе булса, берсеннән-берсе татлы ризыклар пешерергә тотына икән. Аннан кунаклар килгәч, алар белән бергә рәхәтләнеп туйганчы сыенам ди Алина. 14-нче урында София такмаклары.
bara mini qo'ysag'i sog'la Sofiya qarrali oldag'i mir barrali Sofiya qarrali oldag'i mir barrali Siymaganga siygalmaydi siyishib barrali Siymaganga yo'linmaydi siyishib barrali Мөнир Ахмаевка карасаң, җырчы егет ач тора дип уйларсың. Һәр вакыт төс, артык килограммнары күренми. Тик Мөниргә ашамыйча йөрергә дә, диетада утырырга да кирәкми. Ул күпме ашаса да симермиячәк. Сире сезгә билгеле. Һәр вакыт хәрәкәттә булучы Мөнир бу атнада 13нче урында. Bas bas katı bas, ayakların dolmasın. Bas bas nığıraq bas, bir köngülün duymasın. Uzdu yaşlık mizgillim deyip bu günlerge kalmasın. Ötük gitti ömürüm deyip utanırlıq bulmasın. Uzdu yaşlık mizgillim deyip bu günlerge kalmasın. Ötük gitti ömürüm deyip utanırlıq bulmasın. Bas bas akın bas, kanatların cilpensin. Bas başına bas, yüreklerine jilketsin. Sağışlarını taratırlıq dertlikeyler sivilsin. Mınsızlarga mınlar berip şuşu küye biyetsin. Sağışlarını taratırlıq dertlikeyler sivilsin. Mınsızlarga mınlar berip şuşu küye biyetsin. Nere belgelsin, bas bas ışı bas, tuzanları berkelsin. Karmunçunun parmakları düğmelerden yıgırsın. Biyemişe oturganlar tuza olmayı bilsin. Karmunçunun parmakları düğmelerden yıgırsın. Biyemişe oturganlar tuza olmayı bilsin. Илмира Нагыймовның бәлеш белән манты оста итеп пешерүен белдек инде. Җырчы кыз әле тагын хинкали ашарга да ярата икән. Белмәүчеләр булса, хинкали ул камыр һәм иттән әзерләнә торган грузин милли ризыгы. Бер караганда ул шул ук манты белән пилмәнне дә хәтерләтә. Камырлы ризыкларга өстенлек бирүче Илмира Нагыймова бу юлы хит-парадның 12нче урынында. Yanımda da lakin kalalmayım. Kavuşular vəqdə ite olamam. Tek sensizden işik yaşarga. Dilim erəplə utaq ömürlərim. Birdən birim deyib dəşərga. Kavuşular vəqdə ite olamam. Tek sensizden
yaşarga Dilim replevte gümürlerim Birden birim deyip deşerge Öz atasının da görmediği Terezeden korap kalasın Kungelimin kültüründe yeri Sağın ulumun su qaraşım Qavuşular Bağdayı olmam Tek sensizden işik yaşarga Dilim replevte gümürlerim Birden birim deyip deşerge Ришат Фузлиахметов нинди ризыкны яратуын әйтеп кенә калмыйча, аның рецепты белән дә уртаклашты. Ришатның рецептын истә калдыруы авыр түгел. Ат итен 30 минутлап кайнатабыз да, шулпасын түгеп, яңадан кайнатырга куябыз. Хайран гына кайнагач, шулпага бәрәңге, кишер, суган, кул тукмачын салабыз. Аш пешкәч, итне телемләп кисеп, өстенә тоз сибәбез һәм янына суган сарымсак куябыз. Ат итеннән искиткеч тәмле аш әзер. Инде Ришатның җырын тыңласак та була. 11-нче урын. Benim sina kireklikini bir anlarsın alim Ömerinin ol şarında bulur şun limali Sıma kalma yaratını sinanlarga sindireşime kirek tügel Özüzüngni aldarga Sıma kalma yaratını sinanlarga sindireşime kirek tügel Özüzüngni aldarga Uçalımay bir anlarsın alim Ayrılığış yoğalau Yaşavlarının yemi Sıma kalma yaratını sinaglarga Sindirişime kirek tügel Özüzüngni aldarga Sıma kalma yaratını sinaglarga Sindireşime kirek tügel Özüzüngni aldarga Hoppa! Yine de birgelem kızım Arsakta kulşamayın deydi Hop! Bile bey, buldurasız bey, rahmat olsun Хит-парадның уллыгын Илмира Сулейманова ашып җибәрә. Илмираның 100 төрле салат ясый белүен күпләр белә торгандыр. Араларында иң яратканы Цезарь салаты. Ул аны үзенчә әзерли. Какланган тавык түшкәсен ала да вак итеп турый. Иткә бер банка маринатландырылган шампиньон һәм помидор куша. Аннары өстенә сыр уып, майонез белән болгатып куя. Мин үзем бу рецептка кетердәп торган ипи кисәкләрен кушар идем. Тик миннән рецепт сораучы юк. Шуңа күрә дәвам итәбез. 10-нчы урын. Şişlerime bağlı büttü yaz ile Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarımın şu şağı eğlengenleri Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarımın şu şağı eğlengenleri Taşı sular kağalılıkın Baytarıp yarlarına Baytardın mini mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı
sular tallarda Baralap sayrar şini tuğan alarda Biz birge biz şuna yoktu tonlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Biz birge biz şuna yoktu tonlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Taşı sular kağadılıkın Baytarıp yarlarına Baytardın minin mehebet Behteli yazılarıma 15 yılının en popüler hitlari, şarkıları, canlı konser, grandios sur bayram. Bu Totar Radyosu'nun tuğan günü. 1 oktyabr, Piramida, 297 43 77. Винариз елігіттен ошарға яратасыңмы деп сұрарға керек тә түгел. Яратқаны әллә қайдан көрініп тұра. Ең яратқан ризығы татарша азу. Винариз аны бик тәмле итеп әзірлей дә білә икән. Үзенең рецепты белән дә ул сезнең белән уртаклашырга булды. Шулай итеп, башта суган, кишер, помидор, борыч һәм сарымсакны турап, зәйтүн майында кыздырырга кирәк. Аннары сыер итен шакмаклап турыйсың да, шулай ук кыздырып аласың һәм барысын да кушып духовкага куясың. Ахырдан азуның өстенә бераз гына сыр усаң да була ди Винариз. Җырчының булачак хатынына урыс әйтмешли повезло. Хатын дигәннән октябрьдә Винариз өйләнергә җыена икән. Ләкин бу турында тулырак итеп башка чыгарышларда сөйләрбез. Әлегә 9-нчы урын. Yaradan deyip eytü bilen Eli məhəbədi bulmay Məhəbətum xıyanətgə Hiç qaşanda yol qoymay Məhəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzinşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulaykən uzinşən Məhəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzinşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulaykən uzinşən Məhəbətum qışda tügül Onu tutup alırgan Şiye tügül Ulum məhəbət Üzüp alıp tatırgan Məhəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzinşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulaykən uzinşən Məhəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzinşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulaykən uzinşən Bilmem sizгә ничектер, әмин Әлфинә Әзгамова исемен ишетүгә Хиндстан турында уйлап куям. Бу ассоциация әлбәттә җырчының беренче клибына бәйле. Кызык, иҗатында Хинд хатыны образы кулланган Әлфинә Әзгамова үзе Хинд кухнясы белән таныш микән? Юктыр мөгаен. Популяр җырчы өчен һәм әлбәттә сезнең өчен махсус рецепт алайса. Алу гоби, ягъни бәрәңге һәм чәчәк кәбестәсе ашамлыгы. Хиндстанда иң киң таралган ризыкның рецепты бик гади. Бәрәңге белән чәчәк кәбестәне пешереп аласың да, майда төрле специялар белән кыздырылган суган, борыч өстенә кушып утта кыздырасың. Һәм алу гоби әзер. Üzülüp yarattım, sen diyip can attım. Dinledim bugünün ayına. Gittin de yuvaldım, dünyama mal saldım. Gönlüm zor yılı yoksuna. Gönlüm zor yılı yoksuna.
Hindistan ашсуларынан Италия тәм-тумнарына күшәбез. Чөнки чираттагы башкаручыбызның ең яраткан ризыгы ул паста. Теш пастасы белән бутамаска. Паста ул гади тел белән генә әйткәндә токмаш була инде. Әнә шуны җырчы Рамил Закиров бик тәген ярата икән. Үзен сыйлыйм дисәгез, пастаны тавык ите, пармезан, сарымсак һәм томат соусы белән әзерләгез. Ул чакта Рамил сезгә рәхмәт сүзләре генә түгел, бер матур җырын да җырлар. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dərd var idi, keng uramlar tar idi. Ут kebik yigitlərgə şibər qızlar par idi. Dərd var idi, keng uramlar tar idi. Ут kebik yigitlərgə şibər qızlar par idi. Төшік шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңга канчы шулай шаярырга көлөргә. Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dərd var idi, keng uramlar tar idi. Ут kebik yigitlərgə şibər qızlar par idi. Dərd var idi, keng uramlar tar idi. Ут kebik yigitlərgə şibər qızlar par idi. Dərd var idi, keng uramlar tar idi. Ут kebik yigitlərgə şibər qızlar par idi. Dərd var idi, keng uramlar tar idi. Ут kebik yigitlərgə şibər qızlar par idi. Яшік деген дәртебіз, мұң тулы күңелебіз. Жырлар биюге ұста егітлер һәм қызлар біз. Ойнап тұрсын гармоннар, ағылсын дәртлі мұңлар. Шатлық нұрына күмеліп атсынар алсу таңдар. Соңгы вакытта творогтан әзерләнгән ризыкларга өстенлек бирәм дип сүзен башлады Альбина Апанаева. Запеканка, чизкейк, сырник дисеңме? Дөрес тукланырга яратучылар өчен Альбина сырник рецептын тәкъдим итә. Майсызландырылган творог, йомырка, шикәр, ваниль һәм дөге оныннан шарлар әвәләп, майсыз гына махсус табада кыздырсаң да рәхәтләнеп сыйланасың. Иң мөһиме, фигурага да, организмга да зыяны юк. Альбина Апанаева 6-нчы урында. Üzülüp sayıray, sağanıma sağışma jırınada. Yaktı nurlar, mыңнар bulup kolada. Мәхәббәтнең izleri жанарына. Жыр булып, ман булып, ufuklarga uçsun hislerim. Жылы яңгыр булып яусын җиргә. Сагышта юата, барыр юлларымны яктырта. Йөрәктәге моңлы хәтирә. Рәхмәт диеп алга таба бара. Хәтирәләр беркеп алган чакта, моңсуланмыйм бары тик елмаям. Җыр булып, ман булып, офыкларга очсын хисләрем. Жылы яңгыр булып яусын җиргә. Хит парадның 5-леген ачып җибәргә вакыт. Бу атнада 5-нче урынга Ринат Гыйльфанов лайык булды. Җырчының ең яраткан ризыгы татар халык ашы бәлеш. Бәлештә майлы сыер ите, күп итеп суган булса айруча яратам диде ул. Шулай итеп тагын бер бәлеш яратучыбыз ачыкланды да.
Хәер, кем генә яратмыйсың аны? Күп мөтеннәр тәрәз төбен саклап, ай йолдызлар шагылып уйныйлар, пыялада сөям дигән сүзен әрнеп елый тама, яшьләр юа хыял хисләреңне син елама, о. Син елама, о. Ялгыз язгы төндә син елама, о. Ялгыз язгы төндә. Ялгыз төндә. Yazgı hisler uynay tünge uta, tiksingine uyda tulgan gözler, taş yürekni azap zorluk bilen күрә алмыйм дигән язу бизи тәрәзәңне син елама, о. Син елама, о. Ялгыз язгы төндә син елама, о. Ялгыз язгы төндә. Ялгыз төндә. Бүгінгі жыршылар арасында бәлеш кенә түгел, Монти да бик популяр. Әйтик, жыршы Регина Тимербулатова да Монтига битараф түгел. Тик ул итле Монтига караганда кабаклысын күбрәк ярата икән. Аны пешерү дә җиңел ди. Кабакны угыч аша чыгарып, тоз сибеп, 1 сәгатьләп пешерәсең икән. Шулай да Регина яраткан ризыгын сирәк ашарга тырыша. Ә иң күп ашала торган ризыгы алма булып чыкты. Алма корты Регина Тимербулатова бүген 4-нче урында. Мин сине шул кадәр сагындым, мин сине шул кадәр яратам. Йолдызлы төннән соң әйтерсең, син булып ата бу җәйге таң. Син бит айда, йолдызда хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем кебек яраткан, юктыр минем кебек сагынган. Син бит айда, йолдызда хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем кебек яраткан, юктыр минем кебек сагынган. Күкләрдә нур чәчеп янында, йөрәккә от булып кабындым. Мин сине шул кадәр сагындым, мин сине шул кадәр яратам. Син бит айда, йолдызда хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем кебек яраткан, юктыр минем кебек сагынган. Син бит айда, йолдызда хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем кебек яраткан, юктыр минем кебек сагынган. Ашау темасын давам итеп, дөньядагы иң популяр ризыкларга күз салыйк әле. Шулай итеп, 5-нче урында безгә яхшы таныш булган пилмен, 4-нче урында Япон кухнясыннан килгән роллар урнашкан. 3-нче баскычта Италия пастасы, 2-нче урында Америка бургерлары булса, беренчелек кабаттан Италиядә. Пицца дөньядагы иң популяр һәм бик яратылып ашый торган ризык икән. Буларның һәрберсендә авыз итәргә яратучы җырчы Азали Зиннәт исә бу атнада 3-нче урында.
Çağımda hatlarını alam Qabat tuqıb yuanam Ayrıl sağışın biraz basıp dırsın Janjılısı bir iki xatanan Yürekten yürekka küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatın yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır hatlar Yürekten yürekka küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatın yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır hatlar Hat yazıp jiberim Aklı şişkan jirye Jiberim de kütem cevaplar Sinde yüreğimnin mehabet haberin Kütesinle sanap minutlar Yürekten yürekka küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatın yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır hatlar Yaktı ümitiminin berruk mehrum etme Yazıp jiber cevap sanalama Hatta tapşırılsın cevap kire koydun Püzlü kütken yaralarga Yürekten yürekka küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatın yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır hatlar Hit paradның икенче урыны ике кыюк кыз кулында – Рузилә һәм Линара. Алар да үз рецептлары белән уртаклаштылар. Рузилә жульен ярата икән. Вак итеп туралган гөмбә белән тавыкка суган тәбләндергечләр һәм каймак өстәп майда кыздырып аласың да кокотницаларга саласың. Аннан өстенә уылган сыр сибеп 10 минутка духовкага куеп аласың. Линара алма белән груша бәлешен бик ярата. Аны әзерләү өчен йомшак итеп басылган камыр һәм груша белән алмадан торган эшлек кирәк. Бу бәлеш духовкада ярты сәгать эчендә әзер була икән. Инде уңган кызлар, булган кызлар һәм иң мөһиме кыю кызларның балан җырын тыңлап алыйк. Бала чакта яртында үсәндер иде балам Күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам Бакчаларда йөреп чыгам әнкәй җыядыр балам Әче дияткән улыннан балам абам Бакчаларда йөреп чыгам
Җырчы Дамир Зинатуллин соңгы арада бик яратып казылык ашый икән. Сүз әлбәттә ат итеннән булган сыйфатлы чын казылык турында бара. Бүләккә ат казылыгы булса, Дамир шат кына булачак. Шулай ук аның экзотик ризыкларны да авыз итәргә исәбе бар икән. Бака кебек берәр деликатес ашыйсы килә дип уртаклашты ул. Бүгенге җиңүчегә сүз дә әйтеп булмый. Бака кирәк икән, рәхим ит, Дамир, безнең авыл күленә. Берәр нәрсә мәтәштереп карарбыз. Хисләремә ялкын салып, ник урладым карашымны, елмаерга сәбәп табып, сөендердең син таңкышын, көтмәгәндән аккош кебек үтеп кердең җаныма, уйларымны әсир иттең, күңелем сиңа ашкына. Ұшып барам, сенсіз бәхетімді тапмам, қараңғыда яқты ізім, менен сиңа юлар салған, алды алмам сандуғашы, күңеліме юл аштым, ізім сені қиғаш қашым, елмайдың да менен қаштым, сағынамын. Тәмле һәм гаять мәгълүмати тапшырубыз бүгенгә тамам. Тәмле ашагыз, рәхәт яшәгез, дуслар. Ә мин Айрат Ильясов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашам. Пока.